Я твоя республика, отчий твой край, твой дом. Этот день особый, и я расскажу о том, как на стыке знаний, религий, культур и вер отмечаем мы праздник столетия ТА СССР. Чем богата республика, покажу, расскажу. Мои люди золото, ими я дорожу. Их делами любуюсь, традиции берегу. Без единства народов представить себя не могу. Родной дом украшает особый природный узор. Здесь озера блестят голубые, вздыхает сосновый бор. Просыпаются птицы петь песни новому дню. Я все эти богатства на тысячи лет сохраню. Җитештерү чәчәк ата, тынмый заводлар. Юллардан машина чаба, күккә оча самолетлар. Бу эшләрне башкара уңган, сәләтле куллар. Аларның уңышлары инде бар дөньяга танылган. Нефть табылган, 100дән артык остаханә ачылган. Мул байлык гасырларга җитәчәге күптән аңлашылган. Җәйрәп ята чиксез кырлар. Эш бар һәммәбезгә, кырлар тулып арыш үсә. Сыйлан икмәгемнән, тирә-якка карап соклан. Яшисең юмарт илдә. Уенда оста, көрәштә батыр, йөзүне дә яхшы беләләр. Әйтерсең, белгәннәрен бер-бер артлы җипкә тезәләр. Монда яшәүче барысы һөнәрләрен сөяләр. Аягымда нык басып, мин алга гына карыйм. Үсеш, үзгәреш, яңалыктан һич курыкмыйм. Әмма тарихымны саклыйм, бер кайчан да онытмыйм. Оглянусь назад, как вчера я помню свои 100 лет. Каждый шаг совместный, подъем, еще шаг, расцвет. Аллага шакер, все 100 лет со мной мой народ. С днем рождения, республика! Только Алга! Вперед!